Assalamu alaikum. Исәннәрмесез? Бүген беләсезме нәрсә? Беләсезме? Бүген нәрсә? Нәрсә? Бүген Республика көне 30 август бәйрәм. Бер ел буе көткән бәйрәм. Сезне озак көттермичә, тизрәк яңалыкларга күчик. Башлыйк тизрәк. Казанның шәһәр көне хедлайнерлары крем-сода белән Фирдус Тимаев булачак. Тимаев белән безнең күбрәк тонык, фильтрланмаган шешә ассоциацияләренсә дә Казан җитәкчелеге башкача уйлый. Дамир Фәттахов белән Владимир Леонов Босфорны йөзеп чыккан. Шуннан Шатланабыз, алар бу хәлне ни өчендер Инстаграмнарына урнаштыра бит. Камский трофей отель комплексында әлгенә төзелгән Глэмпик территориясендә кеше калдыклары табылган. Территорияда аунап ятучы сөякләр шул кадәр күп, прокуратура тикшерүне башлаган, район җитәкчелеге анда бер кайчан да зират булмаган дип искәртә. Без ниһаять отель исеме туры килә дибез. Урам паркы Инстаграмда 25 миллион кулланучысы булган дөньядагы иң популяр спорт пабликларына эләккән. Бу турыда бар җирдә дә яздылар. Безнең татарлар булуыбыз шуннан күренә инде. Паркны казанлылар билгеләгәндә, безгә барыбер, ә менә күрше авылдагылар билгеләсә, шунда горурланабыз. OnlyFans'тагы сексуаль характердагы контент тыелмый. Димәк, игезәкләр әле озак вакыт эшләмичә йөри алачак. Гадәти эштә дибез инде. Мин гүзәл белән кебек, гүзәл, мин кебек. Менә шул инде. Роберт нигә елыйсы? Данис Зарипов Акбарстагы карьерасын тамамлый. Эй Алла, ярар бер шулма, чираттагы яңалыкка күчик. Күчик! Россия оборона министры Сергей Шойгу Казанга килеп, бездәге оборона заводларын карап, үз күргәзмәсендә күреп китте. Әмма без яхшы беләбез, чынлыкта ул көзге чакырылыш кампаниясын тантаналы рәвештә ачуга килгән иде. Түбән Камада Урта Азиядан килүчеләр өчен комендант сәгате көткәннәр, чөнки бу кунаклар җирле халык белән еш сугыша икән. Ни өчен сугышканнарын беләсеңме? Чөнки химзаводка кем якынрак торырга тиешлеген ачыклыйлар алар. Ахыргы яңалык, күңеллесе. Илсур Метшин белән Леонид Слуцкий үзләренә Дайлапу фестиваленнән күчек алганнар. Илсур Метшин үзен Аяврекс дип атады, ә Слуцкийныкы Квара булган. Шулай гына ул Рубинда калалачак ди. Дуслар, сезгә сөйләнәсе яңалыклар шушылар иде. Әйе, шушылар иде. Сез онытмагыз, без көзгә чыгабыз, җылы әйберләрегезне әкрен генә чыгарсагыз да була. Тукта әле, нинди җылы кием, әле бит безне әбиләр чуагы көтә. Бу кыз дөресен сөйли, ярый, чыгармасагыз да була. Һәр вакыттагыча. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Дөресен сөйли бу.